Татар милләт өчен янып көйеп яши. Көнен-төнен белмичә эшли, халкыбызга хезмәт итә. Ул җитәкләгән ансамбль чыгышларына планетаның төрле илләрендә яшәүче тамашачы мөкиббән калган. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта 27 ел буена Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында опера солисты булып эшләгән. 40 елдан артык татар эстрадасында хезмәт куючы җырчы, музыкант, профессор, Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясының һәм Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбленең сәнгать җитәкчесе, Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты, хөрмәтле кунагыбыз Айдар абый Фәйзрахманов. Хәерле көннәр, Айдар абый. Хәерле көн. Әссәламу алейкум. Әссәламу алейкум. Айдар абый, безнең буын сезне аулагы җырларыннан, димәк мин әле сөям җырларыннан белә, шулай ук легендар җырлый гали тапшыруның алып баручысы итеп белә. Ә инде бездән өлкән буын сезнең әле опера җырчысы буларак та белә, һич шиксез хәтерли. Ә Айдар Фәйзрахманов үзе турында ниләр әйтә ала? Рәҗидә, менә ул үзең турында үзең сөйләү, мәгән иң авыр әйберләрнең берседер. Инде син менә шулай санап киткәндә дә минем торып башы яши килеп китте, хәтта ки мин әле уйлаганым җырлый гали тапшыруын оныттым икән әллә Рәҗидә дип. Анысын да әйттең, чөнки менә һәрбер шушы эшләнгән эшкә инде ул юл мәгәен балачактан ук алынган булгандыр. Менә бу иҗат юлына, олы иҗат юлына мин аны олы юл дип атыйм. Һәм әле менә минем инде соңгы берничә елда барган концертлар циклда ул олы юл әйтте дип атала. Бу аның нигезендә ята Рөстәм Мингалимның Олы юл дигән шигыре. Аннан соң бу Олы юл турында бик матур итеп Бакый Урманчы да әйткән. Ул Олы юл ул бик күп халыкларның олаулары үткән баганалы, гасырлар буена үскән каеннар утырган юл. Ул юл озын, озак дигән. Менә син санап киткәндә мин шушы Олы юл дип алам инде мин аны, ул минем үземнең иҗат юлым. Мин аңа бәләкәй генә бер сукмактан Арча районының Урта Биредә дигән авылыннан килеп кергән идем. Чөнки ничек балачактан безнең гаиләдә гомумән менә шушы сәнгать дөньясына аның нигезе инде шушы гаилә учагында салынган иде. Чөнки гаиләдә һәр вакытта да әниемнең моңлы җырлаган тавышы яңгырап торадыр, әтиемнең Талиян гармунда уйнаганы яңгырап торадыр. 5 бер туган апайларымның, абыйларымның берсе белән узыша гармунда уйнарга өйрәнүләре һәм алар мине алып килделәр менә бүгенге халәтемә. Мин шушы халәтемә сезгә бераз кагылышлы Рөстәм Мингалимның бер шигырен укып китмәкче булам. Ул кулым ныгысын әле дип атала. Минем куллар сабый чагымнан ук шактый гына каты булганнар. Тотсам каты гына тотканмын. Авылдашлар аннан алып булмас дигәннәр. Күлмәгенә ничек ябышсам да, әткәмне тартып алды сугыш. Җибәрдем. Бәрәңгеләр тоттым. Гөлләр тоттым, атлар тоттым, тоттым егәннәрнең бавын, кайышын, мин һаваны тоттым. Бармакларым белә тыйдым аның яме. Кылач белә тоттым кайгысын. Кулым ныгысын әле, ныгысын. Каләм тоттым, руль, рычаглар, ломнар тоттым. Кулым ныгысын әле, ныгысын. Ныгысын да аннан нәрсә минем уем. Ябышып тормышка, җир өстендә мәңге яшәп калу түгел. Киткән чакта кайгыларны, сугышларны ләттереп бөтенләйгә алып китмәкчемен. Тегендә. Әфәрин, субханалла, рәхмәт Айдар абый. Шулай да сез китергә ашыкмагыз әле. Сез әле кирәк безгә, милләтебезгә. Мен бундай шигырьләрне укыгач, узган ел минем алып калыр өмет дигән минем җырларымны төзегән филармония залында безнең концертыбыз узган. Анда инде мин шулай кай вакытта дигән Рөстәм Мингалим шигырен укыганнан соң тамашачысы да нәкъ менә шушындай фикер калган. Айдар абый китергә җыенмагыз. Мин әле уйлыйм, әле нияттә бар.
Әле Аллаға шөкер сәламәтлектә мөмкинчелек бирә. Алга таба да җиң сызганып, ана бигрәк тә хәзерге вакытны бәлкем менә безнең эшләү кирәктер. Чөнки заманада бик күп каршылыклар бар, сәнгать өлкәсендә дә ул бар. Бик күп шуар замана. Менә әйтик, милләтебезнең кыйбласын тотырга, аз гына аның үзенең чын сәнгатен, татар халык иҗатын, мин инде музык сәнгате турында әйтәм, киң тамашачыга таныту. Монда киң тамашачы дигәндә, әлбәттә, аны безнең татар, башкорт, Идел буе халыклары, милләтләре генә дип алырга кирәкми. Мин инде глобалрак рәвештә фикер йөртәсем килә, чөнки татар милләте, аның сәнгате, аның җыр сәнгате, аның теле, аның шигърияте, аны бөтен дөнья күләмендә танытырга бөтен безнең мөмкинлекләребез бар. Мөмкинлекләр генә дә түгел, ул аңа лайык. Аны ул лайык халык. Чөнки мин менә үземнең сәнгать юлымда 40-тан артык илдә булдым. Бу Европа, Азия, Гарәп илләре, бу бигрәк тә инде минем күңелемә ятышулы менә Гарәп илләре дидем, чөнки бу безнең динебез белән бәйләнешле, бу безнең кыйблабыз белән бәйләнешле. Кайда гына барсак та, мин әйтәм, кайткач, безнең татар халкыннан да итәгатьле, безнең татар халкыннан да мәгънәле, безнең татар халкында да матур милләтнең бер генә җирдә күргәнем юк. Мин моны чын күңелемнән әйтәм, шушы сүзләрне концертта әйткәннән соң тамашасы гөр китереп, үзен-үзе хуплап, менә ул миңа шул кадәр рәхәт тоела. Без менә шундый дип. Менә без менә шушындый дип алкышларга күмәләр. Моны эшләргә кирәк. Әле менә 30 августта гына безнең республика көнендә безнең Казаныбызны безнең туган көне дип бәйрәм иткән көндә безнең чыгышыбыз булды Галиәскәр Камал театры алдында, уйнагыз гармуннар бәйрәмен алып бардым мин. Шунда да мин шушы сүзләрне әйткәндә шул кадәр дулкынланып әйттем, чөнки анда мәңгәрләгән халык җыелган. Ул безнең Галиәскәр Камал театрдан алып Габдулла Тукай һәйкәленә кадәр шыгырым тулган иде. Иң күп тамашачы менә шушында булганда. Мин моны ул тамашачыга да әйттем, һәм ул тамашачы инде моны сикереп, кычкырып кабул итте. Шулай. Айдар абый, сез менә матур әдәбиятка, шигърияткә мәхәббәтне кем уятты? Музыкага мәхәббәт гаиләдә уянды дисез. Шигърияткә мәхәббәт ул тора бара уяндымы, әллә инде әдәбият укытучысы шундый көчле идеме сезнең мәктәптә? Менә мин син әдәбият укытучысы дигәннән, мин сиңа бик кызык бер фактны әйтәм. Мин ана телемдә бары тик 4 кенә класс укыдым. Менә хәзер бит инде безнең ана телебез турында, телебезне саклау турында бик күп кенә без шундый әңгәмәләр кырабыз, нәрсәдер эшләргә тырышабыз. Мин әйтәсем килә, менә сезнең каршыгызда рус мәктәбен укып бетергән кеше утыра, әмма дә ләкин мин гомерем буена ана телемне хөрмәт итеп, ана телемдә сөйләшәм. Мин шигърияткә дә кирдем. Мин җырларында яза башладым, шу шигърияткә микиббән китеп. Мин әйтәсем килә, аның ушагы, аның нигезе барлык гаиләдә салына. Мәхәббәт анасында минем әнием кичкенә генә галимә кеше. Ул балалар укытучысы, башлангыч балалар укытучысы, әмма дә ләкин ул Габдулла Тукайның мин әлегә кадәр хәтеремдә, мине җыклатканда, су анасын, мине җыклатканда Шүрәлене укып, йокага китәдер, мин аның укыган тавышын тыңлый, алай гына да түгел, ул минем белән шигърият уйныйдыр. Мәсәлән, мин аңа әйтәм, менә минем каршымда Хәгүзәл утыра, мин аңа кызыл дип әйтәм. Ул шундук менә шушы кызыл сүзе кергән шигырьне миңа әйтеп бирә торган. Әйтәм, күңелдән генә. Күңелдән генә. Менә кул, ул аны, мин аны хәзер уйлыйм, ул аны гомумән күңелдән түгел, аны үзе чыгарып шундук әйткән. Бармак дигән сүзгә кертеп шигырь укый торганы. Аяк, нәрсә күз алдыма килә, мин шуны әйтә торыйм. Менә бу уен, әмма ул аны шул кадәр әйтеп минем күңелемә кертә белгән. Шигърият менә шулай итеп, мин аңа итаплап килеп, бүгенге көндә инде мин бик мекиббән үземнең буыным шагыйрьләренә, ул Роберт Әхмәтҗанов, ул Рөстәм Мингалиев, ул Рабилави Файзуллин. Мин аларны кат-кат укыйм, аларның бөтен җыентыкларыннан инде мин үземә рухи азык алам. Менә 81 елны Роберт Әхмәтҗанов хәлдә хәтеремдә урамда очрашканда миңа үзенең җәяүле күбәләк дигән җыентыгын бүләк итеп киткән иде. Шушында җәяүле күбәләк дигән шигырьне мин 81 елны билгеләп куйганмын.
Мен аңа менән бер 4-5 ел элек янәдән әйләнеп кайттым да, ул җырга минем күңелемдә шигырьгә җыр туды. Шушы җырны язганнан соң минем инде коллегаларым, музыкантлар ничек бу шигырьгә җыр язып була? Бу иске бу бит бернинди җыр кысалар насыйп иде. Әмма дә ләкин менә шушы юнәлештә мин бүгенге көндә бик актив рәвештә эшләп киләм. Бу минем тагын бер шөгылем. Инде мин хәзер менә бүгенге көндә 3нче җыентыгымны әзерлим. Аларның һәрберсенә 35-шәр җыр кергән. Бу менә шушы өлкән шагыйрьләргә язылган җырлар. Шуның өчен шигърияткә мәгән юл шулай ук менә балалардан ук шул сукмага алып килеп кергәндер дип. Димәк, инде сезнең мөгаллим булуыгыз да, остаз булуыгыз да нәкъ менә әниегездән килә. Сез бик күп еллар укыттыгыз, профессор кеше, бүгенге көндә университетта укытмасагыз да, сез укытудан туктамыйсыз. Әлбәттә. Фольклор ансамблендагы егет-кызларны да шәхес буларак үстерүне һаман дәвам итәсез. Аларны өйрәтәсез, үстерәсез, дәрес бирәсез. Менә шушы укытучылык һөнәре сезгә нәрсә бирә? Беренчедән, менә укытучылык, ул мөгаллимәлек, ул безнең тагын гаиләдән салынган. Чөнки минем әтием башлангыч мәктәп директоры иде авылда. Әнием инде шул мәктәптә укытып, инде мин уганда укыганда ул пенсияга чыккан, 6 бала белән. Аннан тыш минем тагын бер өлкән апам, ул фәннәр докторы, ул шушы Казан дәүләт педагогика институтында гомер буена укытты, профессор дәрәҗәсенә җитте. Аннан соң тагын бер апам минем математика укытучысы. Шуның өчен безнең тәгә мөгаллимнәр династиясе ул дәвам итә. Әмма дә ләкин менә бүгенге көндә бу мөгаллимәлек һәм бу өлкәдә булган баш-баштаклар мине шулай бик борчый. Чөнки менә дин бит инде фольклор музыка дәүләт ансамблен җитәклим. Әлбәттә, миңа бик каты барылырга кирәк була. Һәрбер югары уку йортында шушы сәнгать өлкәсеннән чыккан студентларны барларга. Фольклор музыка дәүләт ансамбле ул татар халкын бөтен дөнья күләмендә күрсәтеп йөри торган ансамбль. Аның беренчедән аларның тышкы кыяфәтләре дә камил булырга тиеш. Икенчедән аларның эчке дөньялары да камил булырга тиеш. Аларның иң беренче мин аларга таләп итеп куям бу тәртип. Дисциплина көчле. Тәртип булмаса, бер генә эштә дә нәтиҗәләргә ирешеп булмый. Менә шушы таләпләргә туры килгән балаларны мин сайлап алырга тырышам. Тырышам дип нигә әйтәм? Чөнки бүгенге көндә менә музыка югары уку йортларыннан бик белемсез балалар чыга. Бу мине бик каты борчый. Бу нәрсәдән килә? Бу беренчедән мөгаен киләдер шушы балаларга белем салган мөгаллимнәрнең үзләренең бик камил булмауларына. Бу өлкәдә бүгенге көндә мин әйтәсем килә, менә һәр эштә дә аның башында профессионал торырга тиеш. Бу өлкәдә ул эшләргә хаклымы? Бу эшкәдә ул тәрбия бирергә хаклымы? Кеше бу турыда уйланырга тиеш үзе беренчедән, икенчедән алардан күзаллап барган җитәкчеләр моның турында шулай уйларга тиешләр. Чөнки үзе камил булмаган, әйтик, педагог ул камил рәвештә студентлар тәрбияли алмый. Тик шулай да педагогта гына түгелдер бәлки. Бәлки хәзер яшьләр, студентлар шундый максатсыз дим, теләксез дим, ниндидер. Аларга бер ни дә кирәкми кебек. Кайберәүләре бөтенсен бер дип әйтеп булмый. Мин тагын бер кат әйтәсем килә, һәр эшнең башында профессионал торырга тиеш. Аның беренчедән профессионал белеме булырга тиеш. Мәсәлән, бүгенге көндә менә мин аны гел китерәм инде, без зур баш-баштаклык безнең өлкәдә, мәсәлән, ул кем тели шул. Без килеп кирдек профессионал сәнгатьтән без килеп кирдек күңел ачу өлкәсенә. Без күңел ачабыз. Бүген сәхнәдә дә күңел ачабыз. Элек ул безнең мәсәлән мәҗлесе. Мәҗлес аерым, үзешчән сәнгать аерым. Сәхнәдә бары тик профессионаллар гына, аның нәтиҗәсе дә бар иде. Бүгенге көндә без сәхнәдә профессионалларны бик сирәк күрәбез. Аларның күбесе инде монда үзләренә куллану таба алмыйча читкә китәргә мәҗбүр була. Бу мине бик каты борчый, бигрәк тә менә мин алар белән аралашам. Шуның өчен минем таләбем менә шушы килгән балаларга бу аларның белемнәре. Һәм инде булмаган белемне әлбәттә без аны
шушы ансамбль кысаларында бериге тырышам. Сез бит Әйе. әйтәсез инде, өстәмә белем Өстәмә бирергә белем кирәк бирү. була һәрбер килгән Мин- егет кызга дип. Минем хыялым хәтта ки менә шушы югары уку йортларында бер кафедрага ачып җибәрү иде. Шушы юнәлештә. Ул бала биедә белергә тиеш, камил рәвештә. Ул аның нота грамотасы да булырга тиеш. Аның җыр сәнгате дә булырга тиеш. Аның сөйләү сәнгате дә булырга тиеш. Менә мондый факультетны ачарга мөмкин, моның турында уйларга кирәк, чөнки бер фольклор музыка дәүләт ансамбле генә түгел бит әле. Мин аның бүген эшчәнлеген, ансамбль эшчәнлеген нәтиҗәләрен күрәм. Әле менә уйнагыз гармуннарны гына алып бардым. Шунда фольклор ансамбленең әйтик менә мин эзләп табып сәхнәләштергән берничә җырын башкардылар. Үзешчән сәнгатьләр. Бу инде нәтиҗәнең иң кыйммәте минем өчен. Чөнки мин аны халыктан таптым. Аның хәзинәсен мин аны сәхнәләштереп, сәнгатьләштереп, аңа тәкъдим иттем һәм халык аны үзенә китеп кабул итеп, янәдән үзенчә Сезне үрнәк итеп алып, уларны яңадан халыкның үзенә тапшырды сәхнә аша. Менә бу нәтиҗә эшнең. Шуның өчен әлбәттә һәр эшнең нәтиҗәсен күрү ул бик шатландыра мине. Шулай. Менә әлбәттә сезнең ансамбльдә бүгенгесе көндә эшләгән егет кызларда, эшләп киткән егет кызлар да сезне рәхмәт хисләре белән генә искә ала Айдар абый. Ул безне дисциплинага, хезмәткә, эшкә өйрәтте диләр. Шулай да ансамбльдән чыгып киткән, эстрадага аерылып чыгып киткән егет кызларга мөнәсәбәтегез. Менә Резидә әлбәттә ул миңа бик авыр. Чөнки мин уларга, балаларга, балаларым дип йөртим, ул балаларга мин бик күп көч сарыф итәм. Беренчедән мин аларны бик яратып эшлим, алар белән. Үзем нәрсә беләм, аларны шул юнәлешкә таба алып барырга тырышам. Алар әлбәттә ниндидер бер югарылыкка ирешәләр ансамбль кысаларында. Ну, әмма дә ләкин замана таләпләре аларны шундый чиккә китереп куя, аларның гаиләләре барлыкка килә. Аларның гаиләләрендә балалар барлыкка килә. Ул балаларны мәктәпкә җиртерә кирәк. Ул балаларны балалар бакчасына, аларны киендергә, ашатырга кирәк. Берәр, икешәр бала, өчәр бала барлыкка килә. Әлбәттә, алар менә шушы хөкүмәт тарафыннан каралган акчага гына моны эшли алмыйлар. Шуның өчен алар инде җиңелрәк кәсепкә күчәргә, әмма дә ләкин җиңелрәк, әмма дә күп акчалырак. Мәсәлән, шул ук мәҗлесләр алып барып, алар безнең ансамбльдә эшләгәнгә караганда берничә мәртәбә күбрәк акча сарыф итәләр. Мәддият. Менә бу минем өчен иң авыр мәсьәләнең берсе, чөнки әгәр дә син дәүләт ансамбльдә эшлисең икән, ансамбльне миңа алга таба күтәрер өчен, аны алга таба яшәтер өчен, анда эшләгән артистларның хезмәт хакы бермә-бер мәсәлән, җиңел генә кәсеп итеп тапкан акчадан зуррак булырга тиеш. Шул очракта иң әйбәт кадрлар килерләре ансамбльдә, дәүләт ансамбльдә эшләргә. Дәүләт дигән сүз бит ул бик зур сүз. Шулай. Шуңа ул мин сезгә тагын бер кат әйтәм, менә чит илләрдә йөргәндә килеп кызыксынала, сез ни өчен уйлыйсыңдыр? Менә Айдар абый бу түбәтән киеп бүген тапшыруга килеп утырды. Бу түбәтәнне мин бер генә җирдә дә салганым юк. Гарәп әмирлегендә мине гарәпләр сырып алып, килеп шушы түбәтәнне әйләнеп, мине карамыйлар. Әйләнеп түбәтәйне карыйлар. Бу нинди матур баш киеме дип, шушындый түбәтәгә ошаган баш киеме ул Аман Солтанлыгыннан килгән гарәпләрдә. Шушындый түбәтәй ул хәтта индустарның башларында да моны күрергә мөмкин. Мин гарәпләр турында да әйтмим, гарәпләрнең аларны шалма. Әмма дә бу Төркмәнстан, Үзбәкстан халкында шушындый. Әмма иң матуры ул безнең түбәтәй. Мин шуңа күрә әйтәм, безнең халык бит ул гел матурлыкка, гел матурлауга омтылган. Син менә урамнан барганда, менә бу татар ие дип мин аны алдан ук әйтәм, чөнки аның тәрәзә наличниклары искитмәле матур итеп бизәкләп, аның ишек алды пөхтә була. Ул аны хәтта ки өенә килеп керәсең, татар өендәге матурлык аның пәрдәләре шигелгән була. Ул матурлый, хәстәрлей. Ашамаса ашамый инде ул. Йокламаса йокламый, уларны әзерлей. Ул диваннарына хәтта салып куя шиккән паласларына кадәр тукый. Менә бу безнең халкыбызның күңеле. Уларның җырына да кергән. Уларның маңына да кергән. Безнеке шикелле матур бормалы, аны инде музыка телендә мелизматик дип йөртәләр. Мондый мелизматиклы, матур бормалы җырлар алар бер генә милләттә юк. Менә без шушыны югалтмаска тиеш бүгенге көндә. Менә килеп җиттек. Хәзер заманча музыка дип безгә сөрәләр хәзер бөтенләй тузга язмаган әйберләрне.
Менә тузга язмаган әйбер дип. Ул бәлкем урам музыкасы булгандыр, элек подъездларда уйный торган яшьләрнең. Мәсәлән, без аны бирәбез бүген, менә заман татар музыкасы бүген шушындай юнәлештә бара дип, җыртыктан киеп, кылагына, борынына алка тагып, җегетләр чыгып җырлый, татар сүзен бозып, татар көен бозып, татарның аһәңен бозып, менә бу әйбергә без аны пропагандалау гына түгел, без аңа каршы көрәшергә тиеш. Ни өчен Камал театры каршында меңәрләгән 5000-гә, 6000-гә якын халык булды да, мин бәйрәмдә карап бардым трансляцияларны, башка безнең мәйданнарыбызда халык бик аз иде. Анда мин әлбәттә кайберләре интервью бирә, авызда сагыз. Я тәрәзә төбенә менеп утырып ул интервью бирә. Бу нәрсә халыкта, безнең татар халкында итәкатьлек дигән әйбер, тыйнаклык дигән әйбер уларның күңелдә юкка гына татар халкы ислам дине белә, ислам дине белә яшәми. Татар халкының дине, дин һәм дин. Менә дин дим, аны рухи дөньясы. Динең бармы синең дигән. Син бер төрле хилафлык эшләсәң. Синең динең юк диләр. Синең ышанычың, синең өмөтең, синең кыйблаң юк, кыйблаңны югалтма. Менә без шушы кыйбланы югалту турында бүген бик уйларга тиеш. Чөнки ни өчен мин җиңсезгәне фольклор музыкасын ансамблен сөрәм. Мин узган ел Татарстанның 10 районында балалар алдында сәнгать дәресләре бирдем. Шушы ансамбль белән 1 сәгатьлек балалар шыкты әйтмиләр. 1 сәгать алар сиңа кушылып җырлый. Бию. Мин бер генә җирдә балаларны аягыра сикереп торып алкышлаганнарын күргәнем юк иде. Менә шушы концертларда мин аны күрдем. Һәм быел рәхмәт әйтәсем килә Рафис Тимирхановичка. Biz менә иңгелнавык пеш белән башлап җибәргәнек. Рафис Тимирхановичка мин шушы үзебезнең башлангыч турында әйткәч, ул аны дәвам итәргә булды. Менә бу уку елында да без тагын республикабызның җөмһүриятебезнең 10 районында балалар алдында шу сәнгать дәресләрен дәвам итәбез. Алга таба тагын безнең 23 районыбыз кала. Гала мин уйлыйм, алга таба да без моны эшләрбез дип. Чөнки бала күңеленә без менә шушы матурлыкны, без шушы үзенең халкы белән горурлык хисен салып калдырсак, уларны бер вакытта да онытмый. Чөнки сәхнәдә матурлык, кием, сәхнә музыка, уен кораллары, уен кораллары, мин аларны сәхнәгә чакыртам. Чакырам, аларның һәрберсенә уен кораллары бирәм. Алар үзләрен чын мәгънәсендә менә шушы концертның катнашкан кешеләр кебек хис итеп горурланып кай. Алар гына да түгел, мин аларга ансамбльнең күбесенә ансамбльнең дискларын бирергә тырышам. Ул җырлар кебек топланган. Алар аны миңа килеп куллар куйдырып алалар, фотосессия ясыйбыз без. Менә шушындай матур әйбер, моны дәвам итәргә кирәк, чөнки балаларга ана телгә мәхәббәтне саклап калуның бу шулай бер юнәлеше. Без моны эшләргә тиеш. Районнарда әле ул күпмедер дәрәҗәдә бәлки сакланадыр да. Менә Казан балалары рус теллегә әйләнеп баралар миңа калса. Казан балалары өчен Казан мәктәпләрендә чыгыш ясыйсызмы? Әллә инде алар филармониягә килеп карарга тиеш булалар. Без моны даими рәвештә шулай мәктәпләрдә эшлибез. Аңлап, кирәклеген тоеп, белеп, менә балалар алдында чыгыш ясыйбыз дидем. Өлкәннәр алдында. Бигрәк тә инде безнең менә күңелгә ятышы тагын бер юнәлеш бар. Ул Габдулла Тукай исемле Татар дәүләт филармониясе кысаларында без Илһамият клубы булдырдык. Бу Илһамият клубында элекке елларны җырлаган артистлар, алар халык алдына чыгып, янәдән үзләренең сәнгатьләрен күрсәтәләр. Бу бик матур күренеш, чөнки бүгенге көндә без аларны бик сирәк күрәбез. Радиода, тамашачыларның юксына, телевидениедән, әмма аларның кайберләре әле бүгенге көндә дә бик матур итеп сәхнәдән чыгыш ясап, менә бу безнең юнәлешебез шулай эшләп килә. Инде филармониягә инде сүз әйләнеп кайтканбыз икән, бүгенге көндә мин бик шатланам, менә шушындый безнең татар дөньясында бер milli uşaq varlıqqa keliyor. Çünki filarmoniyanın bütün işçənliyi bugünkü gündə milli yönəlişdə də həm bütün dünya muzikasını bizim King tamaşasımızga tanıtу yönəlişində də bir jingsizganı biz işləyibіз. Bunun dəlili olub bizim nəticəmizdə görələr bizim mənə Rusiya prezidenti Vladimir Vladimirovich Putin tarafından bizə yollagan maqtav qağazında da bu bizim Mintimir Şərəfiyev tarafından bizə bulğan ixtibarda da bizim prezidentimiz tarafından, Rüstəm Nurğaliyev tarafından bulğan ixtibarlarında çünki mənə folklor ansamblini olan biz bütün dövlət çaralarında qatnaşabız, görünəbiz çünki
күрсәтергә була. Шулай. Сәнгатебез бар, күрсәтергә була. Матур киемнәребез бар. Ул киемнәрне тегүдә ярдәм итте әлбәттә. Менә Рөстәм Нургалич узган ел гына безгә матди ярдәм күрсәтте бу өлкәдә. Ул күрә. Чөнки шулай булырга тиеш. Дәүләт карамагында да ансамбль инде ул чын мәгънәсендә әнә шушындый камил булырга тиеш. Бөтен яктан да. Нәсеннән җибенә кадәр. Әлбәттә. Рәхмәт Айдар абый, без инде хәзер иҗат дөньясыннан бераз тормыш темасына да күчик әле. Сезнеңчә иң зур гынах адәм баласының иң зур гынахы дип сез нәрсәне атар идегез? Мин бу темага хәттәки кагылырга да куркам. Мин аны үзем аңлаушыда бу мага кешене рәнҗетү. Менә шушы рәнҗетү дигән әйбергә моңа бик күп кенә ниләр керә. Аның бик күп кенә төшенчәләр керә. Кешене син үзеңнең авыр сүзең белән дә рәнҗетү мөмкин. Карашың белән хәтта. Карашың белән дә, син аңа кылган гамәлең белән аны бик каты рәнҗетү мөмкин. Аннары соң син аның турында ниндидер фикер сөйләп йөргә синең хакың бармы? Мин аны җинаять дип саныйм. Һәм менә Рөстәм Мингалимның тагын бер шундый шигыре бар әле. Рәхмәт итегез. Мин гаҗәп төн булыр идем. Бер генә тапкыр. Кешелекне үзем аша үткәрер идем. Бер генә тапкыр. Бер генә тапкыр. Ләкин шушы гаҗәп төннән чыгармас идем бызык уйлы кешеләрнең берсендә. Алның ал капкасы аша яңа якты көнгә чыгырлар иде. Чиста күңелле кешеләр генә. Чыгарлар. Әле ни булганын аңламый торырлар. Җинаять диярләр. Берәүләрнең яннарында булмас. Туганнары. Җинаять диярләр. Берәүләрнең булмас. Якыннары, дуслары. Күренмәс иде бу көнне минем дә кайбер дусларым. Һәм бу көнне күренмәс идем мин үземдә. Шушы җинаятым өчен калыр идем. Гаҗәп матур төндә. Ни өчен? Минем хәтта ки менә шушы дәрәҗәмдә дә кем турындадыр фәлсәфә йөртеп. Аның кылган гамәлләрен Аллаһ Тәгалә каршында иткар итеп, аның эшләгән эшенә үземнең субъектив фикеремне аңа төшерү минем хакым бармы? Моңа хаклы бары тик Аллаһ Тәгалә. Шуннан да без хөкем итәргә беребезнең дә хакы юк. Мин шуның өчен шушы хөкемем белән мин кешене бик каты рәнҗетүем бар. Ул аны бәлкем күңеленнән бәлкем ул аны аңлап та эшләмидер. Әмма дә ләкин мин менә ансамбльдә эшләгәндә дә балаларны ниндидер бер кысаларда тотырга тырышам. Моның өчен минем таләпләрем дә бар. Бу иң беренче таләпем балаларга мин куям ансамбль кысаларында хәмер юк. Ансамбль кысаларында тәмәке тартырга минем бик каты им куелган, шикләнү куелган. Аларның вакытында эш тәртибе. Минем вакытым алар инде киләләр, Айдар абыйның вакыты 15 минутка алдан. Мәсәлән, сәгать 10-га дип мин әйтәм икән, аларча Айдар абый унтуларга 15 минутка безгә килергә инде. Алар шул кадәр күнегеп беткән, мин инде ничәгә, мәсәлән, каядыр безгә гастрольгә чыгарга кирәк булса да, мин инде беләм ярты сәгать алдан минем төркемем әзер, алар инде автобуста тезелешеп утыралар. Бу таләпләр, бу тәртип, чөнки әгәр дә тәртип булмаса, нәтиҗә булмый. Гаиләдә дә шулай. Әгәр дә син үзең тәртиптә булмасаң, синең тәртибең булмый гаилә эчендә дә, ул булмый синең балаларың эчендә дә. Менә шушы әйберләр алар шулай итеп корылган ки, булар бөтенесе дә кешене рәнҗетүгә, кешене шушы рәнҗешләрдән тартып алуга юнәлтелгән. Тәртип булган җирдә ни өчен без ислам динен бүгенге көндә бөтен дөнья күләмендә алга таба этәрәбез? Чөнки ислам дине бары тик кешене тәртипкә сала торган гына дин. Аның намаз укуында. Ул бит хәзер без аны өйрәнәбез инде. Аның хәрәкәтләренә кадәр
анда нәрсәдер салынган. Ул кешенең Физик яктан. физик яктан аның гәүдәсенә халат бирә торган хәрәкәтләр. Бөтенесе. Ни өчен без битне сыйпыйбыз? Биттә дога кылган вакытта да син бармакларың аша, син шушы анда булган нервларың аша, син үзеңнең халатыңны берникадәр тәртипкә саласың. Менә шушы бер тәртип дигән нәрсә, ул минем яшәү рәвешендә бүгенге көндә иң беренче планда. Мин моны артистларга да таләп итеп куям, мин моны гаиләмдә дә таләп итеп куям. Шуның өчендер мин бик күп эшкә өлгерәм. Шулай. Мин тәгәри авылыма кайтып эшлим дә, аннан соң монда килеп тәгәрәп ятам. Сез менә өлгерәсез, Айдар абый. Мин сезгә сорау биреп тә өлгерә алмыйм. Сезне тыңлау рәхәт, ләкин шулай да без даими сәхифәбезгә тукталыйк. Бераздан инде дәвам итәрбез, яме? Рәхмәт. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin bir hadisi var. Şunu iske çirip gitesim kile, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den soradılar. Ya Resulullah, Müslüman kişisi korkak bulala mı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti elbette. Hem etti ikinci sıravını birilerinde, Müslüman kişisi saran bulala mı? Elbette bulala. Müslüman kişisi yalgancı bulala mı? Hiç nişikte bulala mı dedi. Müslüman kişisine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne söyledi? Fakulil hayra, hayırlığını sile dedi. Ev liyasmut ya ki bütün edeşme dedi. En zor Allah Teala karşında zor günah ol yalganlav. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etti, Müslüman birisini yalganlarga tiyiş tugul dedi. İlla meğer бар шушындай вакыйгалар кайда ялганларга ярый. Мәсәлән, ике мөселманны берләштергәндә, алар талашканнар, шунда ялганларга ярый. Кардаш, мин бит ишеттем, теге кардаш синең турында шундый сүзләр әйткән икән. Дип, шуннан да улайны әйтмәгән. Шундый сүз белән ялганлап аларны килештерә ала. Һәм инде сугыш вакытлары булса. Син бит инде агар да синең дошманың килеп сораса, кая син теге качты дип, синең кишең кая качты дип. Син бит әйтмисең тегендә барды дип. Син ялганлаячаксың, тегендә китте дип. Ягъни сугыш вакытында ялганларга ярый. Инде кай вакытта шундый моментлар була. Сәя хатынга да бит бүтән әйберне сөйләп булмый. Бүтән әйберне хатынга сөйли башласаң, һәр көнне җәнҗал була. Кай вакытта аңа да дөресен әйтмәскә дә була. Ләкин гомуми алганда мөселман ялганларга тиеш түгел. Менә бу үч очракта гына. Анысы да кешенең мәнфәгате өчен, үзең өчен түгел. Ләкин үзеңә кагылганда ялганларга тиеш түгел син. Хөрмәтле тамашачылар, Хызур ТВ каналыннан хәерле сәгатьтә тапшыруы бара. Студияда без Резидә Саляхова һәм кунагыбыз Айдар Фәйзрахманов. Айдар абый, сез шуннан да егетләрчә энергиягыз ташып тора. Ашыгам, өлгерәм дип эшлисез, яшисез. Яшьләр өлгерәме сезнең арттан? Аларны куаларга туры килмиме? Резидә төрле чак була. Шулаймы? Төрле чак була. Кай вакытта алар киресенчә алгарак атлыгалар, ашыгалар, күп әйберне күрмиләр. Аннан соң инде мин аларны менә эш кысаларына гына сыйдырып бетергә дә куркам. Чөнки эш кысалары эш белән генә яшәп, кеше тормышның ямен, аның тәмен күрмәүе дә мөмкин. Чөнки тормыш бик тиз бара, гомер бик тиз бара. Аны менә шушы минем яшькә җиткәч кенә кылган гамәлләреңне барлый башлагач, узган юлыңны, иҗат юлыңны, гаилә юлыңны, гомуми тормыш юлыңны барлагач кына тормышның кыйммәтен беләсең. Ашыгабыз. Кабаланабыз. Zaman шулай кушай. Тормыш шулай кушай. Күп йөрергә, күп күрергә, күп эшләргә, күп белергә. Син яшәргә ашыгасың. Ашыгасың. Син бит ярты гомер йомгагыңны
жилгә сүткәнсең бит. Калганын тормыш җиле үзе җиңел сүтә. Гомер җебең кирелеп көннәр аша үтә. Гомер җебең кирелеп дөнья аша үтә. Җил сүтә. Сүтә. Җепне җилгә тыйбрак биреп була бит. Җепне тамам җил иркенә куеп була бит. Җил сүтә. Сүтә. Ах, шындап та шулай иш. Әллә хәзер ашыкмыйммы? Әллә һаман ашыгыйм? Ни эшлим икән дисеңме? Анысын үзең кара. Кеше үләргә сыңармый. Яшәргә сыңара. Менә Резидә, фәлсәфә мөгаен шундадыр. Син ничек кенә булса да ашыгасыңмы син? Ашыкмыйсыңмы син? Син бу тормышның бөтен ямен, бөтен тәмен белеп, аны якын тирәндәге кешеләр белән матур мөнәсәбәттә булып, халкыңа хезмәт итеп, гомереңне шулай уздырырга тиештерсең. Мин шулай дип уйлыйм. Һәм мин менә бүгенге минем яшәү рәвешемне мин шушы кануннарга сыйдырырга тырышам. Чөнки мин тагын бер кат әйтәм, үз халкымны бик яратам. Бу кушы сүзләр түгел. Әгәр дә мин аны яратмасам, мин бүген түбәтәй килеп, менә бу тапшыруга да килеп утырмаган булар идем. Бу минем бер ярату символым. Бу минем халкымны, ата-бабаларыбыздан килгән халкыбызның бер мирасы. Мин аны алып барам. Үзенең шушы тышкы кыяфәтендә мин аны әйтәм бит, мин дөньяның 40 илендә киеп җөрдем инде бу түбәтәй. Алга таба да аны кияргә әйтәм, мин аны бик яратам. Чөнки түбәтәй юккана Илдар Юзеф түбәтәем, ул дигән шигырь юллар язмагандыр, ул ир атны күркәм итеп күрсәтә. Хәтта ки әйтә, олы яшьтә булсаң да, сиңа кызлар да кызыгып карап куялар. Мәгънә шундый юллар да бар бу шигырьдә. Менә минем бүген фикер йөртүем шулай, Резидә. Рәхмәт, Айдар абый. Әйдәгез инде хәзер ансамбльнең клиплары турында да сөйләшик әле. Сезнең кайсы гына клипны алма, аның һәрберсе үзе ул бик төрле төсле, игътибарны җәлеп итә һәм һәрберсенең аның эчтәлеге бик кирәкле, тирән эчтәлек. Менә шушы идеяларны кем уйлап таба? Сез үзегез уйлап табасызмы шәхсән, Айдар абый? Әлбәттә, Резидә, аның нигезендә бар. Мин ятам, мин торам, чөнки менә мин клипка беренчедән материалны, аның музыкаль өлешен мин сойлап алам. Менә безнең Заман дигән клибыбыз бар. Бу Заман дигән клипка мин ничек килеп чыктым? Беренчедән миңа журналистлар китерделәр берничә язма, 10-га якын язма. Ул беренче бөтен дөнья сугышында немецлар тарафыннан безнең әсирләребезнең җырлаган язмаларын язып алынган. Беренче бөтен дөнья суганда 19 яшьлек җегет тә җырлый. Анда өлкән солдатлар да, абзыйлар да, әсирләр дә җырлыйлар. Һәм шунда менә шушы 19 яшьлек егетнең язмасы бар. Ах, син заман, ник үзгәртмисең? Һаман безнең татар халкын ул һаман да менә шушылай үзенчә булып кала, аны син гыйлемгә әйдә, аны син алга таба алып бар дигән фикерләр салынган ул җырга. Мин шушы егетнең җырлавыннан берникадәр этәргеч табып, мин аны Рияз Исхаков дигән Башкортстан егете ул, шушы клипмейстер белән, сценарист, режиссер, аныңга шушы әйберләрне аңлаттым да, Айдар абый, бу үзе бер әзер сюжет бит дип. Һәм без шуннан этәренеп, ул безнең барып кайтты Белоруссиягә, анда безнең татар егетләребезнең каберләрен күреп, бөтен менә шу беренче дөнья сугышында катнашкан, аларны төшереп, документаль кадрлар табып, әлбәттә бу иң кызык клипларыбызның берсе булып чыкты. Әле менә әйтә алмыйм, интернетта мин югыттым, утыртканнар 5-6 чит ил вәкилен, инглиз телендә, аны бер егетебез алып бара безнең татар егете, ул аларга хәзер төшкән, менә хәзер безнең татар дөньясында барган клипларны күрсәтә. Аларның кайберләре бу кешеләр тарафыннан чит ил вәкилләр турында бер нинди теге
якын итеп кызыксыну уята да көлке рәвешендә генә кала. Алар аңлап бетермиләр. Ни өчен булай эшлисең бу? Бу нәрсә булай эшли? Теге сюжетны да аңламый. Ул гадәти клиплар. Алар безнең хәзер экраннарыбызда бик күп. Шуннан соң иң соңыннан диярлек аларга менә шушы безнең клипыбыз. Әлбәттә тегеләр тавыш бирәләр. Бу шундай нигездә куелганы инде. Һәм иң күп тавышны җыйган клип менә шушы безнең заман клипы булды. Чит ил вәкилләре. Алар аны шулай итеп кабул иттеләр. Инде мин бу клипларны төшергәндә мин моны ни өчен эшли башладым? Бу шул ук юнәлеш. Безнең эшләнгән эшебезне, безнең милли сәнгатебезне халыкка тагын да якынайту, күрсәтү, этәрү. Чөнки элек клип төшерү дигән әйбер бөтенләй юк иде. Мин аны концертларымда да кулланам, чөнки хәзер концертларда җырны без узата барабыз шундай экран белән. Ул шул кадәр бер-берсенә алар тәңгәл килә. Тамашачыны бик матур кабул итә. Һәм шуның өчен мин бу юнәлештә бик актив эшләп алдым. Барлыкка килде менә шушы клиплар. Аларның һәрберсенең нигезендә ята безнең татар халык җыр мирасы. Нигезендә әлбәттә без аларны камил рәвештә төшерәбез. Киемнәребез камил. Biz bira almıyız, məsələn, başqa millətlərə, indi biz, məsələn, bizim əbilər kiyib iskirib bitkən külməklərini. Bizim onlar motor rəvişdə bulurğa teyiş, kamil rəvişdə bulurğa teyiş. Bu şulayıq bir tür bəhəslər uyata. Mənə Aydar Fayzrahmanov, bu, min üzümə qaratamında şənçülərini, bir gərəkdə folklorçılar avazından işitəm. Həm min onlara əйтəm, cavabım şundur ki, min nigezimdə min folklor ansambli түгел. Folklor ansambli bulsun, əgər də bulur idi min Pitreş rayonundan, ya Baltaş, ya Arşa rayonundan əbilərini, babaylarını zinab, min onlara keng tamaşası təqdim etsəm. Min olay түгел. Min folklor nigezində işləyirəm. Komilləşkən, səhnələşkən, sənğətləşkən dövlət ansambli. Mənə tatar xalqı şuşunday deb күрсәтә алырлык. Әле мин бу шыракта да бик котлык кичерәм. Кадрлар белән. Аларның буйлары да камил булырга тиеш. Аларның килеш кыяфәтләре дә камил булырга тиеш ул артистларның. Аларның фикерләү дәрәҗәләре дә, чөнки аларга теләсән инде илдә теләсән инде сорау белән журналистлар килеп мөрәҗәгать итә. Алар аңа җавап бирерлек. Камил рәвештә булырга тиеш. Алар хәтта ки инглиз телендә кайберләр белергә тиеш. Андай артистларым да бар минем. Аллага шөкер, мен аларга таянып эшлим. Минем чөнки инглиз телем юк. Бу минем бик зур кимчелегемнең берсе. Мин менә шушында мөмкинчелек булмады. Ни эшләтәсең? Мин булмады дип әле бит соң түгел Айдар абый. Өйрәнергә исәп бармы? Нота грамотасында мин 10нчы классны битергәч кенә инде музыка факультетына мине кабул иттеләр. Ни өчен? Чөнки мин үзлегемнән 6 яшымнан мин инде баянда тальян гармонда уйныйдым. Бу Аллаһ Тәгалә тарафыннан миңа салынган юнәлеш. Мин шуңа таянып гомерем буена эшлим. 10нчы классны битергәндә минем өлкән абый музыка факультетын тәмамлады. Ул дәүләт экзаменнарында уйнаган әйберләрне мин үзлегемнән ишетеп уйнап музыка факультетына кирдем. Мине кабул итте. İmtihanımını Cəlal Sadri Cihanov degen opera һәм балетта эшләгән дирижер Нәҗип Җиһановның абыйсы. Һәм мин үзем уйнап сәхнәдән уел кийин җырлап җибәрдем. Мин бик матур итеп ул чагында халыкчан, әле мин тавышыма бер ни дә юнәлеш кирмәгән. Мин шушыны бормалар белән җырлаганым, бер заман карыйм, Нәҗип абый җырлап утыра. Бу мине чакырып алды да, бар, энем, син безнең студент. Мен шулайтып bir экзамен беріп кіріп кеттім музыка факультетіне. Анда 4 экзамен берге керек еді. Менә заманалар шундайды. Шуның өчен менә бу юнәлештә минем фикерләүләрем шушылай. Аңлашылды. Айдар абый, сәнгатьтә кулга кул тотынышып эшләү кирәкме, әллә ярышу иң дөрес юлмы? Беләсеңме, менә бу мәсьәләдә бик авыр. Менә бүгенге көндә әйтик, менә мин кем белән ярышыйм? Дәүләт ансамбльләре бар бит әле тагын. Дәүләт ансамбль ярышу өчен, мәсәлән, көрәшкә чыгарганда да көндәш кирәк. Көндәш кирәк беренчедә, аны сине көндәшең шул ук үлчәү категориясендә булырга тиеш.
Менә син миңа дәүләт ансамблен әйттең. Мин дәүләт ансамбле һич ничектә керәшә дә, ул белән конкуренциягә дә керә алмый, чөнки дәүләт ансамбленең беренчедән 70 еллык тарихы бар. Мин аларны бары тик ихтирам итәм. Мин бала чагымнан бирле минем ихтирам бу ансамбльгә карата аерым бер урын алып торды. Икенчедән, ансамбльдә бүгенге көндә 100-гә якын артист эшли. Ә минем артистларым 22. Менә бу инде үлчәү категориясе. Ансамбльдә эшли профессионал аерым, җырчылар аерым профессионал, биючеләр биюче профессиясын алган биючеләр, музыкантлар музыка профессиясын, музыкант профессиясын алган музыкалар, баянчылар. Ә миндә бөтенесе универсаллар. Мин бер җырчыны алам да, аннан мин биюче ясыйм. Ул җырлый да биде, аңа әле мин уен коралы бирәм. Мин уен корауда алучы бер егетне алам да, мин аны биетәм, җырлатам. Мин аны ансамбль кысаларында уйнayacağım. Мин алар белән берничектә, әлбәттә, минеңә шушындай бер конкурент. Бүгенге көндә мин әйтә алам, менә минем конкурентларым юк. Татарстан күләмендә генә, мин моны курыкмыйча әйтәм. Мин моны эшләгән эшемә нигезләнеп әйтәм. Чөнки мин фольклор ансамбльнең репертуары кергән, онытырга мөмкин түгел дигән ике җыентык чыгардым. Аларның икесенә дә мин Тимур Шәрипов тарафыннан юлланган бик матур хат бар. Мин сине үземнең татарча ничек ула соратнигым, теләктәш дустым дип саныйм. Менә бу юнәлештә халкыбызның мирасын саклауда бик зур рәхмәтләр әйтеп миңа шундый хат юллады. Мин аңа шушы китапларны юллаган идем, күрсәткән идем. Бу инде минем хезмәтемне, ансамбльне хезмәтен иң югары баскычка куеп бәһаләгән бер күренеш булды минем өчен. Мин ни өчен әйтәм, менә шушындый җыентыклар чыгарган ансамбльләр бармы бүгенге көндә? Юк. Хәтта ки опера һәм балет театрында чыгыш ясаганда, опера театрында эшләүче кешеләр, җитәкчеләр килеп миңа әйттеләр, Айдар ансамблен бик камил, мондай ансамбль безнең Россия күләмендә бүген юк. Мин аны курыкмыйча әйтә алам, менә универсаль ансамбль, мондай юнәлештәге ансамбль чынлап та юк. Удмуртиядә бик матур бер ансамбль бар, Айкай ансамбле. Анда да менә шушындай юнәлеш, әмма дә ләкин алар бераз якын шын фольклорга. Анда инде 50 яшькә җиткән, 40-тан артык менә шундыйрак артистлар тупланган. Менә шуның өчен мин әлбәттә конкурентлыкны анда кыйбла тотып эшләүне күрмим, мин теләктәшлек. Бүгенге көндә миңа теләктәшлек җитми. Теләктәшлек җитми, менә шул халык иҗатына, гомумән хәтта ки ансамбльгә карата булган мөнәсәбәттә дә ни өчен дип әйтәм, менә безнең дәүләтебез тарафыннан каралган ana şu artistlarga, türkünlerge grant. Ana мәгәйин тикшерен театрда аладыр. Менә шушы грантlarның мин салымнарын карыйм да, бүген Үзешчән сәнгать фестиваленә бирелгән грант, мин алган гранттан 3 мәртәбә, 2 мәртәбә артыграк. Ул алай булырга тиешме? Гадел микән бу? Бу гадел микән? Ул фестивальдә әйтик бер күренеп торган бер 2, 3, 4, 5 җырчы бардыр инде. Әлбәттә ансы да кирәк. Мин аны иткар итмим, ул булырга тиеш. Әмма дә ләкин дәүләт ансамбленә игътибар, теләктәшлек, дәүләт театрларына игътибар. Дәүләт театрларына. Ни өчен мин башта ук әйттем, менә дәүләт ансамблендә эшләгән артистлар, аларның хезмәт хакы. Мәҗлескә җырлап йөреп алган артистларның хезмәт хакыннан зуррак. Шул вакытны алар агылырлар дәүләт ансамбльләренә, шул вакытта минем мөмкинчелегем булыр аларны сайлап алырга. Бүген көндә мин бер малайдан әйтеп курайчым ул, баянчыма, мин аннан зур артист ясыйм да, ул малай әйдәләнеп киләле, мин сиңа акчаны күбрәк түлим, һәм ул китабын ташлап, ярып китә башка төркемгә, теләсә кайдан җырлап йөри. Һәм чынлап та аңа яшәргә кирәк, мин анларга тырышам, иткар әйтмим. Ни өчен минем турында алар шундый җылы сүзләр әйтәләрдер? Ни өчен алар мине тәртипләремә сагынып та әйтәләр? Чөнки ансамбльдән чыгып китү белән алар бик күп тәртипсезлекләргә очрыйлар. Мен аларга яшәргә җиңел түгел, алар кай вакыт алар кайталар, мен аларны уртак төркемнәргә кушып җибәрәм дә, ой, Айдар абый, ой, үзебезнең төркемдә генә эшлик, үзебез шулай гына булыйк. Кеше йөри кадерен белә башлый. Чагыштырып кына кадерен. Шулай. Айдар абый, сез
Нәтиҗә ясап мин нәрсә әйтә алам? Бүгенге көндә сезнең Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле бердән-бер һәм ул уникаль, һәм иң мөһиме ул профессионал, ул универсал. Һәм алга табада Алла бирсә уңышлар гына насыйп итсен. Планетаның төрле илләрендә менә шулай чыгышларыбызга дигән, чөнки мин горурланып безнең ансамбль дип әйтә алам. Мин үземдә, чөнки үземне милләтпәрвәр кеше дип саныйм һәм ансамблебызны менә шулай аягүрә торып алкышлап, яратып кабул итсеннәр иде. Һәм менә шушы авыр эшегездә, авыр хезмәтегездә күпмедер дәрәҗәдә игътибарсыз, үзегез әйтмешсез, менә игътибар җитеп бетми, ярдәм җитеп бетми дисез, менә шушы ярдәм җитеп бетсен иде тиз арада, дәүләт тарафыннан теләктәшлек, ярдәм булсын иде. Амин, шулай булсын. Рәҗидә, инде мин йомгаклап безнең әңгәмәбезне беренчедән минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Менә шушындый телевизион канал барлыкка Хозур. Хозур, менә шушы Хозур каналында без синең белән хозурланып, рәхәтләндереп, бер-беребезне аңлап, узак итеп сөйләшеп утырдык. Әгәр дә шушындый мөмкинчелекләр алга таба да барлыкка килсә, чөнки хәзер бик тармаклар күп, интернет заманасы. Мәсәлән, синең бүген без Хозур каналында сөйләшеп утыруны без әллә нинди интернет челтәрләрдә күрә алабыз. Аны контактка да куярга мөмкин, аны Instagramда да без мәгълүмат бирә алабыз, аны башка Facebookка да бирә алабыз. Замана үзгәрде. Шуның өчен мин әйтәм һәр вакытта да. Менә бүген кылган эш, менә безнең бу аның орлыгы, аның асылында ята безнең милләт. Аның асылында ята безнең милләтне сакларга теләгебез. Безнең асылыбызда ята шушы безнең җәүһәр кебек милләтебезне дөнья күләм таныту ниятебез. Менә шушы ниятебезне җиткерергә мөмкин. Бик күп мөмкинчелекләр белә. Ул синең белән, минем белән монда сөйләшеп утыру гына түгел, аны эләктереп алып, аны бөтен дөнья күләмендә шәшергә кирәк. Арыш бөртеге дигән Мөдәррис агайларның бер шигырендә мондый мисал китерелә. Мин шигырен хәзер яттан сөйли алмыйм. Мин аны Марат Готовичка да салдым. Анда әйтик, уңышны җыялар, истәлеге шулайрак. Икенче малай арыш ушы белән ала да аны сибеп җибәрә. Әлбәттә, инде бу сибелгән арыш орлыгы явыш кына килеп төшә, әйтик, карабыдай арасына. Карабыдайны шәшәләр. Һәм инде арыш бөртеге карабыдай басуында тишелеп чыга. Карабыдай арасында бер арыш бөртеге башаклана, һәм арыш әйтә, мин махсус мине күрсеннәр, мине белсеннәр дип үсәм ди. Менә карагыз, мин еракта гына түгел, мин күрәм безнең арыш кыры. Мин исән. Күрегез, менә шуның өчен бүген татар милләте дә менә шулай сибелгән, шәшелгән татар милләте, без аны бергә туплап, дөнья күләм милләтләргә әйтергә тиеш. Менә шушындай матур милләт бар. Зауыклы, тәрбияви, камил бөтен яктан да мин бик шатланам. Бүген безнең дәүләтебезнең, менә дәүләтебезнең, республикабыз Татарстаныбызның әйдәп баручы бер районга әйләнгән. Моның өчен җитәкчеләргә мең рәхмәтем. Күп сүзләр ишетергә була җитәкчеләр тарафына да, аларның дөрес булмаганнарын да ишетергә туры. Мин һәр вакытта да шәшерәп чыгып әйтәм, сез чагыштырып карагыз. Татарстан бүген кайда да, башка регионнар, мин чөнки күп җирем Татарстанга кайтып керәсең, без Европага кайтып кергән кебек. Татарстанга кайтып керәсең, урамнарыбызда, Казан урамнарында яшьләр, матурлар, әлбәттә бик күрәсем килә аларны, менә шулай түбәтә киеп җөргәннәрен бер ешрасыннар иде. Чөнки бик күп яшьләр форумнарында да мин күрмим милли киемнән киенгән яшьләребезне. Мин аңа бик шатланырым. Бу мөмкин. Һәм Алла бирсә, насыйп итсен Ходай әйе. Айдар абый, бик зур рәхмәт үзегезгә шушы файдалы, кызыклы әңгәмәгез өчен. Киләчәктә дә сезгә менә шушы милләтебезнең үз аңын үстерүдә, мәдәниятебезне, телебезне, динебезне, халкыбызны саклап калуда зур өлеш керткәнегез өчен рәхмәт һәм уңышлар шушы эшегездә. Рәхмәт. Хызыр ТВ каналын яратып караучы хөрмәтле тамашачыбыз, шуның белән хәерле сәгатьтә тапшыруы ахырына якынлашты. Айдар абый Фәйзрахмановка рәхмәтләр әйтеп, сезгә исәнлек, саулык теләп, сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.